Күн тудымы башқа суғы құтыра нация, мәжбүри ме әллә юқмы бізде вакцинация? Тажлы вирусны жеңерге біргелешіп тұттындық, вакцинасын қадаттық та жеңілгенне құтылдық. Ихтияри мәжбүри дип үстәгеләр туздыра, районның ярты планын бюджетниклар тутыра. Кемдер алды справка, анализлар тапшырды, шулай иткәч оешманың күрсәткече яхшырды. Антитела болучылар вакцинаны кадатмый, андыйлар процент кимете, җитәкчеләр яратмый. Иң мөһиме сәламәтлек, туктамый ялга барык, прививка кадатканнар исән сауына калык. Эх, спутник иппивак, кадатсам шешә колак, кадатмасам вакытында булырмын микән дурак.